Бүгін Азнакайның тудыру бөлігінде зор вакыйга булды. Сабирҗановлар гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга авыз салган Сабины якыннарына тантаналы төстә тапшырдылар. Бүген Азнакай шәһәрендә Татарстан Республикасының дәүләт акты нигезендә Сабирҗанов Аяз Ленар улының тууы теркәлде. Алла берсә, иртәгә кайтып җитәчәк. Әтиеләр, туганнар, дуслар, үзебезнең табибларыбызга бик зур рәхмәт. Сезне шундый ул белән тәбрик итәбез. 3нче булсын, Азнакаебызның чын патриоты булсын. Поздравляю вас с этой очень хорошей радостью. Желаю, чтобы уже за 4-м, когда пойдете, чтобы Ленар был с нами здесь. Sizge isenlik, sağlık, selametlik, boğalarınızın iyiliklerini görüp, gelecekte onların izgiliklerini duyup, bor kanatlı bulup, bəxtli turmuşda yaşarken nasip olsun sizge. Malay kıttı, papaları, oğulları kıttı. Sizne bebeğiniz tuğu bilen, Oyaz tuğu bilen, biz indi Oyaz'ına kıttı geymi yazıyorduk şimdi. Ленар бүгінгі күндә ил иминлеге сагында, аның шушы көннәрдә ялга кайтуын көтәләр. Ләйсән Вахитов авылы мәдәният йорты хезмәткәре. Сабирҗановлар гаиләсен табибларыбыз, коллегалары, якыннары да котлап, матур теләкләр яудырдылар, чәчәк бәйләмнәренә күмделәр. Сагынып көткән әтиләре дә кайтып, гаиләнең бәхете тагын да түгәрәкләнсен.